Авылга кайтсалар да бабайлары русча сөйләшсәм, әйтәм бабай аңламый безнең русчаны. Ник аңлый бит, ничә нәрсә әйтә. Без русча сөйләшкәч бабай что? Что дип әйтә. Шундый кебек, авылда да бөтен җирдә безнең Аллага шөкер, у яктан бик сөенәбез аларны татарча да белгәннәрне. Бабайларыгызның исемнәре ничек әле? Аяз һәм Ильяс. Менә бу яктан да бик әйбәт ди. Менә шулай милләтне, үз милләтеңне ярату, шулай милләт парварлыкка керәдер инде бу балаңа саф матур татарча исем кушу, әйме татар исеме. Чөнки әллә нинди экспериментларга баручылар бар бу. Исемнәр кушып бетерәләр. Нинди генә исемнәр кушмыйлар. Менә мин мәсәлән үзем малайларның исемнәрен бузганнарын яратмыйм. Менә кыскартып әйтәр бит инде яшьләр, әйме теге Нурсултан мәсәлән, Нур сигәндә иманнарын үшкерәм. Менә бу исем куюда кайсыгыз активрак катнашты? Әтисе. Yok siz kazık kursanız hiç azaltın diye gurur kıyafetle oturganı. Искә төшерәм әйтәм шуны. Булды инде безнең башта беренче малайга исем сайлаганда. Китапларда инде исем русчада язылганда җиңелчә булсын, үзебезчә бит хаталар китмәсен. Ондан соң шулай сайладык. Һәрберсен минемчә исемнәре үзләренә туры килеп тора. Малайларның шуңа күрә Алсы әле әйткән булган теге кичкенә вакытта инде теге Аяз исемен куштырмын дип нәрсә балаларны шуңа күрә. Мин әйткәнем бар. Аяз исемен аңламыйдым. Ни булып? Шулай дип әйткәнемне хәтерләйм. Гомумән менә теге әлбәттә без бит ата-аналар балаларны тәрбиялибез, ничектер теге гомуми тәрбия бар бит инде ул теге кешелеклек булырга име, улар белән ничек сөйләшергә, анда хөрмәт итәргә. Менә милли яктан, милләт ягыннан һәм аерым ниндидер тәрбиягез бармы менә аңлатып шул туган як, туган тел, татарлар турында, гөреф-гадәтләр турында? Әлбәттә без бай белән алып барабыз, әйбәт. Ул инде менә сез әйткәнчә телне онытмаудан, телне югалтмаудан беренчедән башлана. Әлбәттә без балалар белән өйдә әйткәнчә татарча яшәбез. Һәм нәрсә әйтик, гөреф-гадәтләрне алар барсыннан да теге Аллага шөкер, ул әнидән килә бит, әйбәт. Нинди генә бәйрәм булса да, әни кеше баланы ничек әзерли, әти генә кешедән түгел, барыбер әни кешеләр күбәйеп тора. Аллага шөкер, алсу яктан безнең бик балаларны тәрбияли. У яктан бик дөрес итеп алып бара. Мен теге бераз гел эштә угачтан бераз күреп тә бетеримдер әйбәт балаларны шуңа күрә, ансы яктан алсуга мин рәхмәтле. Алсу, алсу. Мин әле кичкенә вакытта балалар акчасына кайтайын да русча сөйләшеп җибәрә. Ул син мин әйтәм, татармы, урысмы? Уйлап тора да татар ди. Башта аерып бетермиләр теге урыс татар дигән әйберне. Хәзер теге татар. Бала чактан ук менә шу төшенчәне әйтеп торсаң инде, алар шуңа сиңа. Аннары алсу инде аңлавыбызча күбрәк тәрбия таягы синең тарафтан төшә икән инде балаларга. Менә балалар әле кичерәк вакытта, үсә башлаган вакытта гына берәр хәтерләмисең шундый кызык мизгел әйтик анда малайларның биргән иң кызыклы сораулары. Алар бит кызыксынучан булалар бит инде теге. Монсы нәрсә, тегес нәрсә, монсы ни өчен булай? Андай сораулар истә юкмы? Андай сорауларны көн сайын бирә. Әллә бирә. Мәсәлән, кызык сораулар, алар ул сорауларның җавапларын да беләләр инде. Хәзер инде андай кызыклы сораулар бик күп бирәләр инде. Сорау бирәләр элек ике яктан ике әбисе, әби бабасы бар инде ике яктан да. Монсы кемнеке соң? Ничек әтинеке шулай соң? Бутала торганнары инде. Менә шундый кызык сораулар биргәннәрне хәтерләйм инде. Әби бабаларын аера алмыйлар күп булгач. Кайсы яктан икәнлеген, әйме? Районнарны бутый торганнары инде, Азат ягы, Әтнә ягын, минем Балташ ягын бутыйлар инде. Ничегәле дип авылларны монсы ни өчен шулай атала, ни өчен шулай күшәр дип аталасың дип миңа кызык сорауларын бирә торганнар. Хәзер инде үстеләр, бөтен сорауларны да алмыйлар. Әле алар кызыксыналар. Менә сез үскәндә телефон бар идеме? Әле алар шаккаталар, ничек югы, әйме? Ничек яшәдегез сонсыз телефонсыз, ничек яшәдегез компьютерсыз? Менә улым яшәдек инде. Без Аллага әйткәч тә кыш көннәрендә чыгарып җибәрәбез урамга. Без алар безнең менә әти янда, әби янда торсалар да чыгып китәр урамга. Иртәннән чыгып китеп кичбә генә кайтырга мөмкиндер. Андый теге әйберләр юк. Хайван карьяларында көтү, ул аларга
Казанга булырга тиеш. Алар менә хәзер яңа елны кая каршы, өйдә каршылыйбызмы дисәк, Казанда гына. Юк. Авылга диләр. Авылга. Менә Алар бит. өчен авыл. Алга карата мәхәббәт тә уянга бит инде. Әйе, безнең аның олысы инде безнең бигрәк олы кешеләрне күрсә инде юлда чәчәк сатып торганнарның апаларның менә базарда сатар бит, берән сатсар, бөтенесен сатып алдырып бетереп безгә шулай кайтып китәбез. Субханалла. Теге уланды яктан әйбер безнең бик теге уйландыра торган. Менә бит менә уйлап карасаң, менә алсу син бер үзең менә шу 3 ират арасында ничек җиңеп бетерәсең син аларны? Кая көч аласың? Рәте бардыр инде. Bir üzüp duram indi bire. Bir kızçak alıp kaytarsa kim bilirsen? Bir kolay çıkıyor. Артист баласы бит инде ул бүтүндөй башка кеше булып үсәдер дип уйлыйм мин. Чөнки я әтияни һаман гастрольдә, я әтиянигә ияреп, бирок кая концертларга чыгып йөртәсез музыкагыз белән балаларыгызны. Алып барга тырышабыз. Монда Казан тирәсендә булганда алып барабыз сәхнә артларында инде булалар ерак юлларга әлбәттә алып чыгып булмый. Эшнең авырлыгын эшләп алганны белеп күрүсеннәр дип. Безнең теге күргә тиешләр әйбәт. Әтияни кайда ярый? Әтияни нәрсә эшли ул? Теге җырлап кына йөрү. Теге кеше дә уйлый бит, нәбит балалар да уйлыйдыр бәлкем. Җырлап кына нәрсә инде. Ничек авырлыгын белсеннәр. Ансат кына дип уйлыйлар бит. Концертка иртә белән килеп, кич белән гәхәтле көтүнең дә нәрсә икәнен белсеннәр бөтенесендә. Без шуңа күрә иртәгә тырышабыз. Күрәбезсеннәр. Теге җиңел килгән әйбер түгел икәнен белсеннәр. Киләчәктә балаларыгызның тормышлары сәнгать белән бәйләүләрен теләр идегез менә. Җырчы булып китсәләр, яисә берәр сәнгать эшлекләре булып. Без каршы түгел әйбет. Әйе. Без каршы түгел, үзләренә сөйлиләр, теләкләре. Бармысың инде менә? Күренәме сәләтләре, ачыламы? Сәләтләре бар. Сәләтләре бар. Ләкин алымайны әйтеп куйганы бар. Без әйсезне байлар күргән юк. Безнең дә хатыннар бар. Biraz бүленеп торабыз, дәвам итербез.